Якшәмбе көн, бүген туган көн синең, тәбриклиләр. Бар якын кешеләрең, ирдән бүләкләр. Ровно 18 ел элек, 18 март көнне Буралы авылында бик шибәр кыз туа, аның исеме Сөмбел. Сөмбел, син өчен күңелдән туган көннәрең белән котлыйсым килә. Һәм бүтән хыялларың тормышка ашсын, һәм сиңа бер җыр багышлыйсым килә. Буралы королевалары хәрәкәтләнә бүтән дөнья. Сөмбел, туган көнең белән. Сөмбел, сине шәхсән үземнең исеменнән, шулай группабыз исеменнән, Аксель группасы исеменнән туган көнең белән котлыйбыз. Шундый кызык дата килеп чыга икән синең 18 март һәм 18 яшь. Минемчә, әле бу бер этап кына, сиңа яңа баскыч, яңа үрләр яуларга насыйп әйләсен. Сөмбел, ничек менә сиңа күп әлбәттә күп сүзләр әйтәсе килә, күп файдалы киңәшләр дә әйтәсе киләдер дә, бәлки. Ләкин әйтеп тормыйм, чөнки син тормышыңны үзең корасың, үз юлыңны үзең сайлыйсың һәм инде барсына да үзең җавап бирәсең. Чөнки 18 яшь ул бик җаваплы яшь дип саныйм. Туган көнең белән, Сөмбел, шундый матур, шундый гадел булып кал син, гел. Сөмбел, сәлам. Ничек хәлләрең? Бу сиңа Рәдиф абыең сәлам әйтте. Сәлам гына әйтеп калмый, инде сине чын күңелдән, ихластан синең туган көнең белән котлый. 18 март көнне 2018 елда түгел, 2013 елда синең инде туган көнең һәм инде сиңа чын күңелдән, ихластан бары тик исәнлек, саулык һәм инде яныңда әти-әнинең исән сау булсын һәм инде яныңда чын дуслар һәрвакыт көләч йөзле булсын. Аларны үзеңнең елмаюың белән шатландыр һәм инде бәхетле бул. Сине яратып, Рәдиф абыең. Сөмбел, сәлам. Сәлам сиңа миннән, Илназдан. Шын күңелдән сине ничегрәк әйтәләр аны. Совершеннолетие бит инде бездә Россиядә 18 яшьтәйбез, 18 яшың тулуы белән шын күңелдән тәбриклим сине. Ләкин була күрмәсен ул шулай 18 мне уже, забирай меня везде дигән кебек. Рәхәтләнеп дусларың белән, туганнарың белән ял ит. Абыеңнан үрнәк ал, менә аңа ошаган бул, аның кебек көләш йөзле, матур елмаюлы, һәрвакыт абыеңнан үрнәк ал дип әйтүем инде. Шын күңелдән менә тормышыңда зурдан-зур уңышлар һәм инде зур-зур мәхәббәт хисен тоярга язсын сиңа. Рәхмәт. Туган көнең белән. Сөмбел, матурым, сине чын күңелдән тәбрик итәм. 18 яшьлек туган көнең белән бәхет, шатлык, тазалык, саулык телибез. Илназ Сафиуллин белән бәхетле бул, бәхетле бул. Инде бүтән туганнарың сәламәт булып, матур тормышта яшәргә Ходай сиңа насыйп итсен. Туган көннәрең белән. Хей! Сөмбел, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Һәм инде беләсеңме, 18 яшь ул бит инде шундый, беләсеңме, шундый шатлыклы көн, ул гомердә бер генә була торган бәйрәм, хәтта инде дөресен әйткәндә һәрбер туган көн бер генә тапкыр була инде ул. Сиңа беләсеңме, чын күңелдән телим мәхәббәт, чын мәхәббәт, бәхет телим. Әлбәттә инде сәламәтлек булса, барысы да була. Һәм инде туганнарыңны онытма, һәм инде туган җанлыклы бул. Менә шул һәм дусларың булсын, иң якын һәм авыр вакытта булыша торган дусларың булсын. Туган көнең белән сине. Апайым, матурым минем. Туган көнең белән котлыйсым килә. Шушы минем дусларым әйткән сүзләргә кушылам. Һәрвакыт шундый сөйкемле, матур, акыллы кыз булып кал. Сиңа киләсе егыларда уңышлар телим. Һәрвакыт бергә булыйк, туганнар булыйк. Мин сине яратам.